Qara Ildar, men seni tuttum, әле концерт башламаган. Менә баланы дөнья шәкеллегеннән ничек сакларга син бит инде әти кеше. Әйе, 2 малай үстерәм. Менә 2 малай бала куркыныч бит, кыз булса ярый әле ул. Бу минемчә гаиләдә яшьтән үк дөрес тәрбия бирү, шуңа күрә дөнья шәкеллегеннән аннары инде канатларының астыннан чыгаргач, алар инде үзләре аңларга тиеш. Яшьтән тәрбия бирүдән дип алмый. Нидерәк тәрбия бирү, мәсәлән, ничегрәк үтә сезнең 2 малай, ничә яшь аларга исемнәрен ничек әйтеп китәле безгә? Зурысы Ислам, анысы инде 7 яшь, Әйе. кечесе Айдар, анысына инде 4 яшь. Әйе. Әти кеше буларак ничегрәк син кырыс әтиме, анда әнисе кырысмы, ничегрәк сезнең гаилә Кайсы тормышы? яктан кырыста буласың, инде кайсы яктан йомшаграк та буласың, әзрәктәге психикасына бик давит итмәскә дип әйтим инде. Әйе. Зыян салмаска психикасына баланың. Шуңа күрә төрлечә инде күбрәк аңлатасың, дөнья турында сөйлисең, менә шулай кирәк, эшләргә кирәк. Эш тәрбияли кешене дип күпчелек инде эшкә тәрбиялибез. Чөнки эшкә тәрбияләнсә, аның буш вакыты булмый. Һәм инде әлбәттә Кала Казан кала җирендә нинди эш булырга мөмкин, Илдар? без теге үз йортыбыз белән торабыз. Үз йортыбыз беләнме? Йорт салу ул авырмы? Йорт салу бик авыр әйбер. Минемчә аны теге бәясен чамалап үзең сатып алсаң, Син сатып алдың. Ничә сумга сатып алдың? 4,5-га. 4,5 меңме бу? 4,5 миллионмы? 4,5 миллион. Калыкида ниндирәк җырты 2 катлы эш. 2 катлы йорт. 2 катлы йорт. Син сатып алдың инде акчасын биреп. Йортны кемнән сатып алу? Син әһәмиятле кемнән сатып алдың? Кем ию? Бик әһәмиятле. Әйе. Бик әһәмиятле башта кешесе белән күрешкәч, мин инде иң беренче күрешүдә кешене теге аңларга һәм инде психик яктан ниндирәк кеше микән дип ни ясыйм. Теге үземә Нәтиҗә ясыйсың. нәтиҗә ясыйм да, Ясадың инде син моны. әйе, ясадым да, шуның белән шул. Нәрсәгә игътибар итәсең йорт сатып алганда? Нәрсәгә игътибар Нәрсәгә игътибар? Нәрсә кирәк анда сиңа менә йортта? кешенең ниенә карыйм башта организацияның документациясында инде. Әйе. Инде документлар. Сер итеп кенә әйтәм, Илдар мунча сала тиздән. Әйе. Мунча сала? Мунча сала, Кайсы җирдә? Миннән акча алып торганыңны әйтмәскәме? Юк, сер итеп әйтәсең, монсында. Сер итеп әйтәм, Синнән монда бер акча ышкындырмагыз. Ярый. Ничә сум акча алып торды? Акча алып торды, мунча 400 сала. мең? Бассейнга. Әйе, бассейнга диде. Кайчан түлим диде? Язса язга, язмаса күзгә. Кайчан түлим диде? Менә шулай әйтәм бит, яз көне яки көз көне. Яз кына яки көз түлим диде инде уже бит. Андый гына акчаны эшли инде ул. Казанда концерт кылган. Әйе, или мунча кертәм инде атнага бер. Кара синең мунча керергә урыны юк бит, әби. 5 ел бушка мунча керә торган урын була, менә алар теләсәң. 5 ел. Сиңа скидка яса инде. Әйе, процентларын кибетергә дисең. Юк. Керткән мунча керткән. Процент алмый инде ул. Җиңгага җири. Процент алмый. Процент алмыйсыңмы? Процент риба алмый. Әйе, аннан соң син җавап бирәсең, процент алмый бу. Моннан акча алып торсаң була. Красияннар кайдыр укыдым мен, ни җырдан китәм дип язганнар, дөресме ул? Йо, дөрес әйбер түгел. Юкмы? Дөрес түгелме? Дөрес әйбер түгел. Ник бер бу лига кирип киткәч ничек чыгып китәсең? Моннан чыгып булмый диген. Син бичен анда биюгә дә күчәм дигән инде. Бүгә күчәм дигән инде, Биюгә сәдин. күчәм дигән иде. Бию курыкларны йөри башлады ул. Нигә алар сөйләмисең син? Юк инде алар.